Kıyam Minglebаев, Ринат Тажиддинов, Радив Жәмәлетдинов исемләре татар дөньясына яхшы таныш. Алар барысы да Шүпрәле районының Кече Шынлы авылында туып үскән шәхесләр. Гомумән, әлеге авылның төп байлыгы тырыш, уңган, эшкерсез кешеләре. Кече Шынлы турында тулырак мәгълүмат хәбәрчеләребез язмасында. Кече Шынлы авылы матур урынга урнашкан. Аны урталай бүлеп Шынлы елгасы ага. Мустафа Нығман язганча, ташкыннар кебек шаулашып, яшьләр үсмәсәләрдә авыл әле гөрләп яши. Иң мөһиме, балалар бакчасы да, мәктәбе дә бар. Кеше Шынлы булса да, исеме кеше булса да, эшләре зур, халкы традицияләре бай. Шынлы мәгънәсе бердән эшкәртелмәгән бай җирләре турында сүз барса, икенчедән чин сүзе, чин кешегә бирелә торган югары дәрәҗә, хәрби дәрәҗә исемен йөртә торган исем белән алына. Ә менә иң зур тарихи вакыйгаларның берсе 1774 елда Пугачев чирүе Сембер өлкәсеннән Казан губернасына күченгән вакытта 57 көн монда тукталыш ясыйлар. Һәм авыл халкы белән аралашып, яшьләр бер-берсенә мәхәббәт аңлашып, алардан соң яңа буында туып килгән очраклар бар. Һәм шуңа күрә Кече Шынлы егетләрен 40 ел буе сабан туйларда батыр калган пәһлеваннарны казах руу биталар, казах руу дип тә әйтәләр. Ни дәрәҗәдә шынлыгы, ни дәрәҗәдә уйдырма бардыр, ләкин бу тарих. Әнә шундый бай тарихлы Кече Шынлы авылы Шүпрәле районында инвесторларсыз яшәүче бердән-бер хуҗалык дисәк тә була. Бирегә газ да районда гына түгел, Татарстанда беренчеләрдән булып кергән. Кыскасы, халыкның тормыш шартларын яхшырту буенча күп эшләр эшләнелгән. Ә күп эшләрнең башлангычы Борис Гафуров исеме белән бәйле. Авыл уртасында Шынлы елгасыга шунда күпер ясадык. Анда Шынлы күпере генә иде. Ул күпер тирәсендә 4-5 километрга якын кольцевой юл ясалды. И 2-нче бригада интеграция сусыз. Анда 96 елда су кертелде. Борис Гафуров рәис итеп билгеләнгәч, беренче эш итеп мәчет төзетә. Күрәсең, шуңа да эшләребез уң булды ди. Белеме буенча укытучы кеше ул, тәртип ярата. Төп девизы эшләргә кирәк. Алхамдулиллаһи раббил аламин. Шушы көннәрдә 30 ел элек салынган мәчетне төзекләндерүдән соң ачу тантанасы булды. Аллаһу акбар. Ла илаһа иллаллаһ. Үзгәртеп куру елларында Татарстанда беренче ачылган мәчетләрдән ул. Аңа кадәр авыл кешеләре аерым йортларда җомга намазларына йөри. Зөфәр абый өендә намаз укыганнарын искә алды кайбер чыгыш ясаучылар. Без бөтенебез дә беләбез, менә кичкенә вакыттан бирле бабайга ярып, Зөфәр абыйларга йөрилек намаз укырга. Бездә мәчет юк иде. Мәчет төзү тарихы 1989 елда башлана. Ул чакта бер яктан Мидхәт Кәлимуллин җитәкчелегендәге авыл картлары мәчет салдыру үтенече белән керсә, бер яктан таркала башлаган партия кешеләре басым ясый. Беренче көнне сәгать 9:00 тирәсендә миңа 25 карт Мидхәт абый җитәкчелегендә килеп керделәр. Элгәре хуҗалык исәбендә иде балалар бакчасы, менә шу балалар бакчасын мәчет тәрбияләүне сорадылар. Бер күпме әңгәмәдән соң без аңлаштык. Мәчет ясау өчен, аның манарасын күтәрү өчен ул бик кичкенә, һәм манарасын күтәрү яңадан фундамент башкасы эшләргә кирәк. Без аңлаштык. Балалар бакчасы булып калсын, мәчетне яңа урынга күчереп ясарга. Мәчетнең имам хатибы әйтүенчә, ул вакыт үрнәк алырлык мәчет проектлары да булмый. Авыр башланса да Алла Тәала менә җиңелләр бирде. Менә шу 30 ел яшәде мәчет. Менә хәзер инде тагын да матурайып, тагын да реконструкциясын тагын да матурайып, тагын да үзенең гибадәт кылучыларга тагын да күркәмрәк төзелде хәзер. Иншалла, киләчәктә дә менә шулай матур гына яшәргә, матур гына гибадәт кылырга барчабызга насыйп итсен Алла Тәала. Алхамдулилlah, безнең районыбызда 26 мәчетебез бар. Һәрбер мәчет һәр елны ниндидер эшләр башкарыла, ниндидер төзекләндерү эшләре башкарыла. Иртән торгач кабатлыйм, бисмилла, бисмилла, һәр адымны атлыйм, бисмилла, бисмилла.
30 ел элек төзелгән мәчетне төзекләндерүдә дә Борис Гафуровның өлеше зур. Тантаналы чарага кайткан Татарстан мөфтие Камил Сәмигуллин мәчет төзекләндерү эшендә катнашучыларга нәзарәт медале һәм рәхмәт хатлары тапшырды. Мәчеткә атап та бүләкләр бирелде. Мөфти белдерүенчә, соңгы елларда республикада 2 атнага бер мәчет ачыла. Җыенысы Татарстанда 1539 мәчет бар. Кече Чынлы авылында да 2 мәчет эшли. Мәчетләр алар чиста чишмә сыман, әгәр дә кеше чишмәгә килмәсә, тәһарәтләнмәсә, ул чиста була алмый. Шуңа күрә мәчетләребез буш тормаса иде. Аллаһу акбар, Аллаһу акбар. Азан яңгыраган авылда дини чараларда, дөньяви бәйрәмнәрдә үткәрелеп килә. Милли һәм рухи тормыш чыганагы үрнәге ул Кече Чынлы авылы. Мөршидә Җиһан, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.